Сәлем дуслар, Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм без бүген Татарстан журналистикасы тарихы музейында. Татарстан журналистикасы музейы иң яшь музейлардан санала. Музейдагы һәр экспонат журналистларның күңел җылысын саклый. Чөнки бу һөнәр музее. Татар журналистикасы тарихы 18 гасырның азагында башлана. Музейда без 1838 елда чыккан беренче гәҗитнең күчермәсе белән таныша алабыз. Гәҗитнең рус телендә икәнлеген барыгыз да күргәнсездер инде дуслар. Инде татар телендә беренче гәҗит яңадан 100 елдан соң гына чыга башлаган. Татар журналистикасына кем нигез салучы икәнлеген беләсезме дуслар? Дөресен генә әйткәндә, бүгенге көнгә кадәр аны мин дә белмәйдем. Дуслар, игътибар, татар телендә татар журналистикасына нигез салучы булып Каюм Насыри санала. Татар телендә беренче гәҗит 1905 елда Санкт-Петербургта чыга. Исеме Нур дип аталган. Революциядән соң татар телендә бик күп гәҗит журналлар чыга башлый. Әл-Ислах, Вакыт, Карчыга һәм аларның һәрберсендә диярлек Тукайның шигырьләре, мәкаләләре басылып чыга. Дуслар, сез Тукайның журналист икәнлеген белә идегезме? Мәсәлән, менә бу минем өчен яңалык. Шул ук чорда балалар һәм яшүсмерләр өчен дә гәҗит журналлар чыга башлый. Бөек Ватан сугышы башлангач, йөзәрләгән татар журналистлары үз теләге белән сугышка китә. Һәм дуслар, игътибар, ул чорда һәрбер фронтның татар телендә чыга торган үз гәҗите булган. Һәм шушы гәҗитләрдә татар журналистлары мөхәррирләр булып эшләгән. Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең фронтта хәбәрче журналист булып эшләгәнен барыгыз да беләсездер инде. Ләкин минем тагын сезгә шуны әйтәсем килә. Шул вакытта ул рус телендә чыгучы Отвага гәҗитенең мөхәррире дә булган. Менә бу стендларда журналистларның 60-70 еллардагы эшчәнлеге чагыла. Дуслар, сез ул чорда нәрсә булганын беләсезме? Бөек Ватан сугышыннан соң илебез торгызыла. Бөек төзелешләр башлана. Мәсәлән, Гигант КАМАЗ заводы, Яршаллы, Түбән Кама шәһәре барыкка килә. Һәм нәкъ шул вакыйгалар гәҗит журналларда чагылыш табалар инде. Ул вакытта һәр редакциянең үзенең байрагы була. Мәсәлән, музейда Социалистик Татарстан гәҗитенең байрагы саклана. 1927 елда Казанда рус һәм татар телендә радио эшли башлый. Һәм аңа нигез салучы булып Шамил Усманов санала. Күтәргәннән күтәреп, гарешкә менгереп куя. Дуслар, сез бу тавышның кемнеке икәнен беләсезме? Бу танылган диктор, радио үсешенә зур өлеш керткән кеше Айрат Арыслановның тавышы. Аллага табынган кебек табыла. Шул үзенең Легендар диктор гомере буе бер радиода эшләгән. Һәм аның эшчәнлеге яшь журналистларга бүген дә үрнәк булып тора. 1959 елда Казанда телестудия ачыла. Һәм күп кенә журналистлар радиодан телевидениегә күчәләр. Алар арасында Айрат Арысланов, Лия Загидуллина, Рөстәм Нәбиуллин, Абдулла Дубин булалар. Дорогие друзья, приглашаем вас на концерт мастеров искусств Татарии. Ассаламу алейкум, азиз кардәшләр. Сердечно приветствую вас, дорогие друзья. Хөрмәтле иптәшләр. Бүген без сезнең игътибарыгызга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Баһадирлар дигән спектаклен тәкъдим итәбез. нәрсә бар? Таз аркасында нәрсә бар? Камзулын тазның күтәреп баксалар. Ул вакытта журналистлар үзләре белән менә шундый портатив магнитофон һәм микрофон йөрткәннәр. Дөресен генә әйткәндә, алар бик авыр. Бүген мин менә мондый микрофон белән йөрим. Музейда фотожурналист һөнәре белән дә танышып була. Иң профессиональ фотожурналистлар ул вакытта менә мондый фотоаппаратлар белән йөргәннәр. Менә бу фотозурайткыч. Бу аның кечерәк вариациясе.
Фотожурналистлар менә мондый махсус сумкалар белән йөргәннәр. Ул кофр дип атала. Туктале. Дуслар, сез менә бу аппаратураның ни өчен кирәклеген беләсезме? Мәсәлән, менә бу танылган журналист Лия ханым Захидуллинаның монтажлау комплексы. Нәкъ менә шушындый аппаратларда тапшыруларны монтажлаганнар. Иң башта журналистлар каләмнәрне менә шулай карага манып язганнар. Аннары инде гади каләмгә, авторучкага күчкәннәр. Аннары журналистлар машинкаларга күчкәннәр. Музейда танылган журналистларның шәхси машинкалары саклана. Музей журналистлар йорты бинасында урнашкан. Татарстанда журналистлар берлеге моннан 100 ел элек оешкан. Журналистлар берлеген оештыруга Фәтхи Бурнаш, Вәли Шафигуллин зур өлеш керткәннәр. Ул вакытта журналистлар берлегенең бинасы Кремлевск урамында урнашкан булган. Әлеге бина хәзер дә сакланган. Музейда шулай ук татар журналистикасы легендалары Шәмси Хаматов һәм Марсель Зариповның шәхси әйберләре саклана. Алар татар журналистикасы үсешенә зур өлеш керткәннәр. Журналист булырга хыялланган һәр кеше, минемчә, бу ике шәхесне белергә тиеш. Музейга теләгән һәр кеше килә ала, ләкин алдан шалтыратырга онытмагыз. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләрне белегез. Сау булыгыз.